Мәдәният, сәясәт, фән, сәнгать, спорт, әдәбият. Төрле өлкәләрдә хезмәт куеп, дөнья күләмендә танылган татар шәхесләребез байтак. Милләттәшләребезнең уңышлары турында бүген беләләрме? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне инде күбегез белә. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет, ягъни битарафлык билгесе дип әйтергә мөмкин. Менә һәр кайсыгыздан сорап чыгыйк әле. Әгәр дә сезгә ТССРда иң күренекле һәм дөнья күләм танылган шәхес дигәндә беренче ратта кем күз алдыгызга килә? Асия ханым. ТССР заманында шит илдә танылганмы, үзебезнең илдәме? Юк, безнең инде Татарстан һәм илебез даирәләреннән киңрәк чыккан. Татарстан даирәсендә аның Әлфия Абзалова да иң танылган була ала, Илһам Шакиров та була ала, ләкин шиткә алар чыгып җитә алмады. Шиткә безнең сәнгатебез олы коллективлар белән чыкты. Җыр һәм бию ансамбле 60лар илдә булды. Шулай ук опера театры да йөрде. Камал театры да Союз күләмендә бик нык пропаганда белән шөгыльләнде, хезмәт күрсәтте. Безнең республика сәнгати донор дип әйтергә дә була. Бүтән китап басу, без Казанда китаплар да басылды, җырчылары да укытылды, һәм шуннан соң ил буйлап киттеләр. Зәгыйт әфәнде, сез әлеге исемнәрне әйтер идегезме һәм кемнәрне өстәр идегез? Музыка өлкәсендә менә Садик Сайдашев, Рөстәм Яхин, Фарид Яруль һәм Насип Жиганов менә шундый зур шәхесләр безнең үзебезнең музыка сәнгатендә татар бик зур эз калдырдылар һәм әлбәттә аларның менә хәзер инде без карап торабыз, аларның хезмәтләрен, аларның эшләрен, язылган әсәрләрен без чит илдә дә беләләр икәнен беләбез һәм бик яхшы кабул итәләр. Әдәбият өлкәсендә ничегрәк икән Әлфәт әфәнде? Менә әдәбият өлкәсенә килгәндә, күрәсең, илебездә һәм чит илләрдә танылган шәхесләр арасында мин үзем шушы 100 ел эчендә Муса Җәлил исемен атар идем. Минемчә, ул иң танылу алганыдыр дип уйлыйм мин. Шул вакытта Аллаһка шөкер, соңгы вакытта биректә безнең инде классикларыбызның әсәрләре чит телләргә тәрҗемә ителә башлады. Шул уңайдан бу очракта мин шул Аяз Абигилаҗевны, Туфа Миннуллинның әсәрләрен инде якын илләрдә беләләр дип әйтер идем. Монда бит әле күп тармаклар да бар. Сәгыйть әфәндегә бераз өстәп җибәрәсем килгән иде, ул темадан киткәнче. Чөнки безнең Аршин мал алан фильмында төшкән Фәхри Насретдинов бар, бөтен ил күрде аны. Нияз Даутов бар, Сильва опереттасында төп партияны башкарган. Азат Аббасов, Мөнира Булатова бар. Алар бөтен ил өчен танылган зур исемле артистлар иде. Һәм фән өлкәсеннән дә сорап китик, Марат әфәнде, әгәр дә дөрестән дә татар халкын таныткан, читкә чыгыпмы әле монда булсынмы, ул кемнәрне әйтергә була? Дөньяга, бөтен дөнья физикасын бүгенге көндә әйдәп баручы, әлбәттә, беренче чиратта Рәшит Сүнәев, ул Макс Планк институтының директоры, күренекле татар кешесе, шулай математиклардан мен әйтеп китәр идем. Мөштәри Данияр, аның әтисе Хамид механик, аннан соң Гумер Галич Тумашев, минем фәнни җитәкчем бөтен дөньяга билгеле фән эшлеклесе һәм татар кешеләреннән алар бик күп, химиклардан Гүйлем Камай. Бөтен өлкәдә алар бик күп. Минем галереямда бар төзелгән, ул мин аны мәктәпләр өчен төзегән идем, һәр кабинетка өләр өчен. Ул бик беле кешеләр. Кызганычка каршы безнең татар халкын нишләптер артистлар, язучылар белән чиклиләр, ләкин безнең бик көчле бөтен фән өлкәсендә күренекле, бөтен дөньяга күренекле галимнәребез күп, һәм татар халкы шуның белән көчле. Әлбәттә, аларны күрсәтергә тырышмыйлар. Мәктәп программаларына да кертелмәгән. Бу әлбәттә инде татар халкын крестьян халык, биеп йөрүче халык итеп күрсәтү өчен, чабаталы халык итеп түбәнәйтү өчен планлы рәвештә эшли торган әйберләр. Бу күбрәк кеше халык телендә булган кешеләрне халык теленә кертү өчен пропаганда кирәк. Сәнгать турында сөйләшә башлаган Роза ханым, әйе. Өстәпенә куйым әле, ике кеше, ике фамилия аталмады кебек. Берсе Вил Мирзаянов, хәтердәдер, химик буларак, бөтен дөнья күләмендә ул химик коралны, тыюны яклап чыгучы галимнәрнең берсе, һәм иң мөһим беренче аталырга тиешле галимебез Рааль Сагдиев. Дөрестән дә әйе. Ул физик, атомщик буларак бөтен институтында ничә татар галиме эшли. Әле шул ук редакторларга кертергә буладыр әле исемлеккә. Шул ук Рәмиевне әйтеп китсәк, компьютерларны ясаучы, ул Дәрдемәнднең оныгы,
Һәм әйе сәнгатькә дә тукталып китик, Роза ханым. Менә бу Татарның гыйлемлеген күрсәтүчеләрдән берсе зур галимбез Әбрар абый Кәлимуллинны танытмыйк. Академик Әбрар абый Кәлимуллин бөтен дөньяга безнең татар китабын танытты. Һәм инде шул сәбәптән әйтер идем, безнең тасвири һәм гамәли сәнгать өлкәсендә татар халкын дөньяга инде Татарстан Республикасы автономия төзелгәннән башлап беренче елларында ук таныткан ул рәссамнар безнең беренче чиратта ул безнең китап бизәү осталары 25 елда 27 елда һәм 30 елларда халыкара күргәзмәләрдә, китап салоннарында, Парижда безне таныткан Шакир Мөхәммәтҗанов һәм инде безнең беренче алифбаны бизәүче Шакирҗан Тагировның улы дөнья күләм танылган Фаик Таһировларны атар идем мин. Һәм инде безнең аксакалыбыз Бакыйга Урманчыны белмәгән даирә юктыр. Аның сынчы буларак та, рәссам буларак та, аның музыкант буларак та һәм шул вакытта каллиграфия остасы буларак та Бакыйганы белмәгән миңа калса дөньяда юк. Камил Муллашевны да билгеле. Әгәр дә мәсәлән без чит илләргә чыксак, хәзер алардан сорасак, Миләүшә ханым, сез ничек уйлыйсыз, кемнәрне шулай ук менә без аларны беләбез, сез беләсезме дип сораганга уңай җавап табарга була икән. Уңай җавап табарга була дип менә без шулай проблеманы куябыз да, монда бит үзебезнең эшчәнлектән тора торган әйбер ул. Мәсәлән, мин хәзер Накый Сәнбәтне яклап чыктым һәм уйламаганда топ булдым. Накый аганың Табышмаклар китабына рецензия 71 елда инде Висбаденда чыккан. Моны Вашингтон профессоры, Бонн профессоры Николай Поппа бастырган һәм ул Накый Сәнбәтне күтәреп чыга, теория төзегән, табышмакларны анализ итәргән теория төзегән кеше дип уланы бастырган 71 елда. 72 елда Накый Сәнбәткә хат килә Юсуп Бакчурадан. Ләкин Накый Сәнбәтнең иреге булмаган шагырга чит илгә. Һәм бу турыда без менә хәзер 25 томлык фольклор тарихын язабыз, белмибез дә. Чөнки менә бу тора дәүләттән. Менә безнең Галимҗан Баруди булды. Ул үзен муфти булып әзерләгәч, ул инде үзенең мәдрәсәсен шулай куйды, дөньяга шилтергән мәдрәсә дип. Һәм шуннан чыкты, Бакый Урманчылар, Накый Сәнбәтләр чыкты безнең Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән. Мәсәлән, Садри Максуди алдында Ататюрк максат куйды, төрки тарихын, хукукын тарихын язарга дип. Менә шундый масштаблы китап. Ул язды һәм танылды бөтен дөньяга. Татарлар тырыш, мин сезнең белән килешәм. Татарлар, казаклар өчен дә музыка яздылар, чыгып китеп үз республикасыннан төрле республикаларда төрле мәдәниятләрне төзеделәр, төрле фәннәрдә эшләделәр. Без үзебез мондый максат куймасак, мондый менә безне танысыннар дип ирешмәсләр. Мәсәлән, Европада безнең Муса Җәлилне беләләр. Түрк, менә хәзер түрк ягына без бурылсак, Тукайны беләр, түрк дөньясында 30 ел без менә хәзер төрекләр белән бик дус яшәдек, тәрҗемәләр безнең китте. Хәзер инде менә мин барлап чыктым, күпме кандидат диссертация татар теленнән, татар теле тарихыннан якланды. Мондай эш алып бармасак, популярлаштыру эшен алып бармасак, былай гына шәхесләрне таныту бик авыр. Чөнки шәхесләрне без чыгара алмадык. Чит илдән сорап торганчы үзебезгә димәк үстерергә кирәк, Марат әфәнде, сез килешмәдегез ахры. Мин килешмәдем түгел, мин истәп әйтәсем килә. Татарлар читкә чыгып та күп күзләрен күрсәтләр дигән сүзгә мин каршы әйтәм. Үз республикаларыннан. Татарстан ул татарлар республикасы түгел, ул демократик республика, ләкин Татарстанда татар халкына ниндидер хезмәт күрсәтелә. Ә инде татарлар бер кайда читкә чыгып йөрмиләр, алар шул ук Россиядә зур татар халкы яши, шул татар халкына хезмәт күрсәтәләр, татар галимнәре һәм татар мәдәнияты белән шөгыльләнгән кешеләр. Алар Чиләбедә дә татарларга эшлиләр, алар Оренбургта татарларга эшлиләр, бөтен җирдә, Мәскәүдә дә, Ленинградта да. Шуңа күрә мин Татарстаннан читкә китеп эшләү дигән сүзне таныйм, чөнки ул Татарстан бик кичкенә татар яшәгән җир. Аны шулай билгеләгәннәр инде, ләкин татар яшәгән җир ул бөтен Россия. Һәм бөтен Россия генә түгел, татарлар дөньяның башка җирләрендә дә күп. Бу бер яктан, икенче яктан татарлар татар халкына түгел, бөтен дөнья халкына да хезмәт итәләр һәм бөтен дөнья каршында да һәр халыкларның мәнфәгатен үтәрлек галимнәре бар. Ә кирәк булганмы икән татарларга үзләрен таныту ул чорда? Мәсәлән, Тәйсир чорын алганда. Әлбәттә кирәк, үзен таныту һәр вакыт кирәк. Чөнки ул халыкның дөньядагы урынын күрсәтә торган әйбер. Ул бик зур әйбер. Сез беләсезме, бу мәктәпләргә кирсәгез, Россия үзенең галимнәре белән мактана. Бөтен кабинетка алып куйганнар анда Ломоносовлар, әллә кемнәр.
Ләкин шулар арасында алардан да бигрәк татар кешеләре бар бүгенге көндә. Алар юк. Әміне татарларга танылырга кемнәр һәм нәрсәләр киртә булып торган, моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында танык тастапшыруы реклама киткәнче без инде татарларның тәэсир чорында дөнья күләм танылу турында сөйләшкән идек. Ләкин киртәләр күп булган бит. Ул чорда бигрәк тә татарларга читкә, мәсәлән, шул ук үзеңнең иҗатыңны таныту, үзеңне таныту дигән күренеш бөтенләй ят күренеш булган. Моны белән килешәсезме сез? Юк, килешмим. Чөнки автономиягә кадәр дә әле, автономия вакытында да татар шикләрен белмәгән. Менә мин хәтерлән генә әйтә алам, Казанга, яктыга җыелган безнең күренекле кешеләребез һәр асырган дисәләр, минем күз алдыма килә Дилүс Ильясовлардан, Пенза дисәң, аннан килеп чыгалар Акчуриннар. Алар һәр якта үз җирендә яшибез дип яшәгәннәр. Килмешәк булып яшәмәгәннәр. Менә безнең галим иптәш дөрес әйтә. Совет чорында распределение буенча таралалар иде бит, укып бетергән яшьләр. Һәм алар да күп мөртәбәтләрдә профессорлар булып, зур галимнәр булып үсеп чыктылар. Һәм шунда яшәп тә калдылар. Безнең менә бу әдәбият, сәнгать кешеләребез дә Казанга килеп, татар халкын зурайту өчен хезмәт куеп, аннары шул ук власть кулы белән юк ителгән кешеләребез күпме? Шул ук Кәрим Тинчуриннарны алыйкмы соң? Саный башласак, Галимҗан Ибраһимовны, миңа алар шул кадәр кызганыч бу кешеләр, идеяләр өчен хезмәт итеп, ихластан, сез сөйләгәнчә грантлар өчен түгел, бары тик халкым алга китсен өчен дип эшләгән шәхесләрне шул ук автономия чорларында юк итеп тә барганнар. Менә хәзерге чорда ул афат юк. Директор билгеле хакыйкать дип саныйм мин. Татарга үзен таныту өчен, әйтик, шул ил тотучы булган бу очракта, шушы сүзне кулланабыз буга инде. Рус милләте вәкиленә караганда 2 тапкыр артыграк тырышырга, эшләргә, үзен күрсәтергә кирәк булган. Бу билгеле хакыйкать дип саныйм мин. Барыбер карагыз сез, менә матбугатка үтеп кергән, безгә билге булган күп санлы фактларны алабызмы? Нәкъ синең фамилияңа нисбәтле. Карагыз, космос өлкәсенә бәйле. Безнең Марс Рафиков турында нинди яхшы мәкаләләр чыкты. Ул космонавт беренче булмаса да, икенче, өченче номерлы булырга тиешлеге турында документаль фактлар белән испатланган, расланган әйберләрне урнаштырдылар. Ләкин аның фамилиясе аңа билгеле бер киртә куйган. Менә мондый мисалларны дип саныйм мин. Без күпләп китерә алабыз. Әгәр дә әдәбиятны алсак, мәсәлән, шул ук монда бит тәрҗемә бар, үз туган телендә хезмәт итеп яшәгән кешеләр барлык фикерләрендә шул ук чит илгә таныту өчен бит монда рус теленә генә түгел, хәтта башка телләргә дә тәрҗемә итәргә кирәк. Менә бу проблемадан ничек чыгуйларын эзләгәннәр? Әллә эзләмәгәннәр бу? Эзләмәгәннәр. Эзләделәр. Менә монда Абрар Кәримуллинның исемен атадылар. Мәсәлән, мин Аяз абыйның архивында таптым хат. Аяз абыйның 3 аршын җире басылып чыккач, ул китапны сатып алырга авторский хокукларын 2 Скандинав иле һәм Германия. Рөстәм Кутуй кайта дулкынланып Мәскәүдән татар әсәре чит илгә чыга дип. Ләкин Аяз абыйны чакыртып әйтәләр, ярамый дип. Һәм Аяз абый баш тарта. Менә 63 елда татар китабы чыгып китсә Германияга, Скандинав илләрендә татар әдәбияты нинди дәрәҗәдә булыр иде. Тәрҗемәчесендә табыр иде. Ләкин монда киртәләр, идеолог киртәләр булды. Һәм бу турыда менә хәзер дә без кайгырмыйбыз. Мәсәлән, Шубук Николай Папаның мин рецензиясын укыйм 71 елда. Һәм ул шунда кызгана. Бу шундый шәп язылган табышмаклар китабы дип язау. Ләкин аннотациясы 2 битлек инглиз телендә булса, әйбәтрәк булыр дип уфтанау. Ләкин бу китап татар китап нәшриятына чыга, аның рус телендә аннотациясы да юк. Ул татар телендә генә чыга, чөнки аның татарча чыгуында тавыш белән гыйбарәт була. Димәк, менә бит ул киртәләр бик бу чакта булмый һәм бик зур. Әле икенче тагы мәсьәлә бар. Автономная республика, союзная республика. Монда инде мин чагыштырсак, Чингиз Айтматов, Кыргыз республика союзный, һәм мин Аяз абыйның бик күп хатларын таптым. Ул Рафаил Мустафинга яза. Рафаил Мустафин Мәскәүдә утыра. Ул бу тәрҗемәчеләр өчен янып шитран кеше буларак безнең вакил булып утыра. Һәм Аяз абый аңа гел жалба буларак инде белдертә. Ни өчен безгә икенче статуслы тәрҗемәчеләр табасыз? Безгә зур тәрҗемәчеләр кирәк. Ничек менә Муса Җәлилгә без таптык? Зур, данлыклы тәрҗемәчеләрне. Безгә дә шундый тәрҗемәчеләр кирәк дип, безнең әдәбият үсмәячәк дип, ул гел хатларында язып тора Мәскәүгә. Сәгыйть әфәнде, сез нәрсә белән килешмисез? Минем әйтмәкче булам, biz музыкантлар турында Совет вакытында
шит илгә гастрольләргә чыгу бит тыйыладыр, җибәрмиләр. Менә шул Илхам Шакировны айтыгәле алыгаймы. Әгәр дә ул совет вакытында шул Америкага, Парижга барсамы, бөтен кеше шаккатыр. Аны Ростропович аны бер тыңлап ала концертта. Әстәгъфирулла, мондый тавышны ишеткәнем юк. Ул бит бөтен дөньяга хас була торган тавыш. Аны ул чыгармыйлар. Аны шул бер Финляндиягә барып кайтканнан соң, аннан соң белә башлыйлар. Шулык менә хәзер сез әйткән сорауга чит илдән сора. Татарларны кемне беләсез? Нуриев. Ул бит мин татар дип мактанып йөри. Альбина Шагимуратова мин татар дип һәрбер концертында татар халык җырын башкара. Үзебездән дә тора ул. Менә мин җыр һәм бию ансамбле белән 78 елны Италияга, Мальтага бардык. Белмиләр безне, ләкин анда халык шул хәтле кабул итте безне. Ул капиталистик бит инде, үзебездән дә тора ул. Аннарсы менә бу зур шәхесләрне үзебез әзерләргә дә тиеш. Казан дәүләт консерваториясе ачылгачтын 45 елны. Китте төрле халыкара конкурсларда катнашу. Менә бездән Юрий Егор Плетнев, ул бит консерваториядан чыккан кеше. Казанны шуннан белә башладылар, Татарстанны. Шуңа күрә үзебездән дә тора ул. Ләкин совет вакытында, дөресен әйткәндә, чит илгә чыгу вообще мөмкинчелек юк. Менә шуның турында да сүз бара. Ниндирәк каршылыклар бар иде Роза ханым сәнгать өлкәсендә шулар? Сәнгать өлкәсендә алсак, без бит инде бүгенге көндә тасвири сәнгать өлкәсен алсак, безнең бик күп иҗади оешмалар дибез инде. Язучылар берлеге, композиторлар берлеге, архитекторлар берлеге, безнең инде ул рәссамнар берлеге дип атала торган берлек бар. 35-36 елларда әле РСФСРда да булмаган бездә оешма төзелә. Ул инде партия обкомы карары белән 35 елда карар чыга һәм 36 елда рәссамнар берләшергә булалар. Бу шундый зур күренеш була билгеле. Һәм инде шушы берлеккә керергә теләгән рәссамнарны билгеле алалар үз теләге белән. Беренче чиратта аларга инде монда өстәмә жилплощадь дибез инде тулай торак бирелә яки яшәү мөмкинлекләре яхшыртыла. Аларга иҗади йортлар төзелә. Инде монда социаль һәм финанс ягыда заказлар бит инде ул вакытта дәүләт заказлары дибез. Менә шу заказларны бүлмәү белән дә бәйле билгеле. Һәм инде 39 елда Россия күләмендә әйтәбез инде РСФСР һәм Союз күләмендә оешма барлыкка килгәннән соң регионнарда инде чистарту башлана. Үзенә күрә цензура дип әйтергә кирәк тораны. Мин бу турыда менә уйлаганым юк иде, сез сорау биргәчтен генә шундый фикер туды. Мәсәлән 50 рәссам булган булса бездә аның яртысын төшереп калдыралар. Бу инде билгеле аңа киртә кую дигән сүз. Сәяси яктан эшләнгән. Икенчедән инде аның бер уңай ягы да бардыр. Чөнки ул иҗади таләпләр кую белән дә бәйле. Ансы да бик мөһим нәрсә. Монда ике төрле аңларга да була. Монда төрлесе бит үзебездәге җирлектәге ал бит Мәскәүдән килеп аның иҗатын яхшы белгән кешеләр түгел. Ул кагазга карап кына бәя биргән анда билгеле. Шуңа күрә дә үзебезгә күбрәк иркенлек, хөрлек бирү ул бик мөһим нәрсә. Үзебезнең белгечләрне үстерү. Бүгенге көндә инде без аны аңладык, театр буенча да аңладык. Әллә кая китеп түгел, үзебездә һәм үзебезгә чакырып киресенчә без хәзер үзебезне танытып театр өлкәсендә зур менә хәзер казанышларга ирештек. Һәм сәясәт турында да сөйләшә башлаган идек. Әдәбиятка кагылышлана бер генә мисал китерим әле. Карагыз, автономияның чикләвенә китергән бер мисал. 1934 елда язучыларның СССР язучыларының беренче съезды була, һәм шунда Татарстан вәкиленә 4-нче булып сүз бирәләр. Мансур Хасановның бер докладын укыган идем. Ул булай ди, 85-86 елда ди, нәкъ шундый ук дәрәҗәдәге зур җыелышта ди, безгә 16-нчы булып сүз бирделәр. Гәрчә безнең алдагы союздаш республикаларның вәкилләре үзләренең чыгышларында ди, безгә татар әдәбиятының йогынтысы зур булды дип сөйлиләр. Ләкин әлеге йогынты ясаган әдәбият вәкиленә инде 16-нчы, 17-нче генә булып сүз биргәннәр. Менә бу гади генә әлеге автономик кысаларда калуның бер мисалы. Фикерлегемне көчәйтеп җибәрдем әле Әлфәт. Менә быел җиңүне зурлап билгеләп үтә торган ел булган өчен Бөек Ватан сугышында безнең 40-тан артык язучыбыз һәлак була. Шул ук вакытта урта кул язучылары да урысларның Чистайга килеп, шунда тыныч кына гомер итеп яталар. Безнең Фәрит Яруллин һәлак була. Язучылар берлеге рәисе Муса Җәлил һәлак була. Бер ниндирларныкларга карап тормый себерлеп алалар. Шуннан Хәйретдин Мөҗәй дигән шагыйрь барлыгын сез берлегез дә белмисезләр инде. Ул бит Дахау лагерында восстание күтәргән шагыйрь.
Һәм шул шагыйрьгә Советлар Союзы герое исеме бирелергә кирәк дип юллап йөри башлагач, сездән бер җәлил җиткән дигән сүзе. Менә шул дәрәҗәдә дә квоталар бара. Шул ук Сибгат Хакимне күтәрү мәсьәләсе герой исеме бирергә дигәндә җәлилегез бар бит инде. Менә шушындый квоталар. Бу сәяси киртәләр дип аңлар идем. Менә бу мәсьәләдә дә әйтмәкче булам, беләсезме, дөнья күләменә чыгыр өчен аның таләпләренә ярый торган әсәрләр иҗат итәргә кирәк. Менә мәсәлән Фәрит Яруллин Шүрәлене язды, әйме? Аны татармы юкмы, барбыр ул читергә чыгып китте. Жиганов язды Муса Җәлил операсын. Аны бит чит илләрдә куялар. Менә безнең Рубин Абдуллин, ул татарга хас булмасын, органда уйный. Аны бөтен Европа илләрендә Россиянең иң яхшы органчысы дип әйтәләр, әйме? Менә шуңа күрә ансы да булырга тиешле. Менә шушы дөнья күләменә таләпләренә ярый торган әсәрләрне иҗат итәргә туры кирәк. Безнең үзебездә ул ярый ул. Бу тегеләрнең бит аларның таләпләре. Димәк, татар шәхесләрен дөнья күләм танытуда менә шул хәмсенче нәрсә таян ноктасы булырга тиеш. Таян ноктасы булырга тиеш дәүләтнең системасында булырга тиеш. Дәүләт сәясәте. Аның нигезе мәктәптә без шәхесләр тәрбияләргә тиешбез, милләт хадимәләр. Алар һәм шәхесләр нигезендә. Һәм менә бу әйберләр булмаса, бу бит менә берсе артыннан берсе шешелә торган проблема. Менә мин үзем көлә башлагач татар язучыларыннан, менә күптән түгел менә гел шулай безнең мыскыл итәләр татар язучыларын. Үз өстемә вазифа алдым. Менә сайлап алам бер язучыны һәм дөньяга танытам дип. Алдым Аяз Гиләҗевне. 13 ел гомерем менә әле дә мин эшлим Аяз абый өстеннән. Ул бит тәрҗемәче генә түгел, менә мәсәлән Фатих Котлыга безнең дәүләт 1 тиен акча түләми. Фатих Котлы 10 ел гомерен Төркиядән килгән тәрҗемәче татар әдәбиятын таныту эшендә эшли, ә безнең дәүләт аңа 1 тиен акча түләми һәм аның эшен бәяләми. Икенче әйбер мәсьәлә бар. Мин Аяз абый турында төрле чит ил журналларында Төркиядәме, Венгриядәме, Европадамы күпме мәкаләләр бастырдым, аның биографиясына карата. Аның турында күпме мәгълүмат тараттым. Бу әсәрләр турында справкалар бирдем. Бу эшне дә дәүләт эшләргә тиеш. Чөнки бу реклама. Кешене бай гына танымыйлар бер әсәр белән генә. Аңа продвижение булырга тиеш. Әнә сезнең Гүзәл Яхина бер мисал. Аның өчен бер блог эшли, шуның өчен Чилеп эшле әсәре белән чыгып китте бөтен дөньяга. Менә бу әйбер эшләнмәсә, мондай безнең оешмалар булмаса, һәм экспертиза үтмәсәләр, безнең чит илгә бик күп әсәрләр тәрҗемә итилде. Ләкин сыйфатсыз әсәрләр дә чыгып китте. Алар да безнең даныбызны бит тискәре таныталар. Бу әйбер турында без кайгырмыйбыз, карамыйбыз. Ул гел хаос кебек эшләнеп бара. Ә монда план рәвештә дәүләт танытырга тиеш. Спорт белән генә түгел. Милләт ул гуманитар фән белән үсә. Аның рухи ягын танытырга кирәк. Әйе, тапшыруны безнең Асия пайдагы сезнең шигырь белән төгәллек әле безнең вакыт. Шигыремә кадәр бер фикерне әйтим әле мин сезгә. Менә безнең нибары 4 сырлы халык артисты бар. Әбҗәлиловлардан башлап. Ни өчендер Мәскәү артистларына, Россия артистларына шундый РСФСРның атказанганы аның халык. Татарлыкы башта Татарстанда атказанган ала. Аны монда халыкны шуннан соң РСФСРга чыга. Ниндидер җиз илекләрдән үткәрәләр безнең җырчыларны да, сәнгать кешеләрен гомумән бөтенесендә. Нигә алай икән ул? 95 елны әдәбият сәнгать декадасы булды бит инде Мәскәүдә. Шунда Илһам Шакиров сәхнәгә чыкты да Карлурманны җырлады. Минем янда Швеция илчилегеннән килгән кеше утыра иде. Йотылып тыңлады да великий народ диде торып чыгып китте. Бүтән бер сүз әйтмәде. Шул бер җырлы белән Илһам Шакиров татарның великий народ икән танытып китте. Бакырмын чыны Леонардо дип бәйлиләр. Әйе. Орлыгың ни? Әй татарлым, орлыгың ни? Тарлымы син? Будаймы син? Идел Урал тарласына сипкән сине Худаймысың? Алып килеп монда сине диңгезеңнән, тауларыңнан, иген сыман чәчкән сине учлап тубалыннан, киң кылаштан сипкән сине Идел Урал арасына, белгән Халык хөр рухыңны, тар урынга сыймасыңны, әй татарлым, орлыгың ни? Тарлымы син? Будаймы син? Орлыгыңны яшәтергә балаларың калырмысың?
Шу жердә нокта куябыз. Дөрестән дә барлык төрле өлкәләрдә дөрестән дә эшләгән шәхесләребез байтак һәм дөнья күләм танылган шәхесләребез бик күп. Аларның мирасын онытмасак иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.